Сезне миллиметр деген темабызның практик өлешендә күрүемә шатмын. Бөек математик Паскаль әйтүенчә, кешенең бөеклеге аның уйлый белүендә. Укучылар, әйдәгез, уйлау сәләтебезне эшкә җигеп, мисаллар эшлик. Беренче мисал. Рәсемнәр ярдәмендә дөге бөртегенең озынлыгын, шырпының калынлыгын, үсемлекләрнең бөеклеген миллиметрларда тап. Дөрес җавап. Дөгенең озынлыгы 9 мм, шырпының калынлыгы 3 мм, үсемлекнең бөеклеге 18 мм. Икенче мисал. Миллиметрларда күрсәт. 2 см, 5 см, 9 см, 7 см, 7 сантиметрда 5 мм, 1 дециметр, 1 метр, 1 дециметр, 1 сантиметр, 1 миллиметрны. Дөрес җавап. 20 мм, 50 мм, 90 мм, 70 мм, 75 мм, 100 мм, 1000 мм, 111 мм. Өченче мисал. Озынлыгы 23 мм булган МН кисемтәсе һәм аннан озынлыгы 48 мм-га зуррак булган СТ кисемтәсе сыз. Дөрес җавап. МН 23 мм, СД 71 мм. Дүртенче мисал. Чагыштыр. Дөрес җавап. 6 сантиметрдан 600 мм зуррак. 5 сантиметр белән 50 мм тигез. 25 сантиметр белән 250 мм тигез. 39 сантиметрдан 400 мм зуррак. 168 сантиметрдан 60 дециметр зуррак. 702 мм-дан 72 см зуррак. Бишенче мисал. Миллиметрлы линейка ярдәмендә математика дәреслегенең иңен, буен һәм калынлыгын үлчә. Үлчәү нәтиҗәләрен сантиметр һәм миллиметрларда күрсәт. Дөрес җавап. Иңе 19 см һәм 5 мм яки 195 мм. Буе 26 см яки 260 мм. Калынлыгы 9 мм. Алтынчы мисал. Дөрес язулар килеп чыгарлык итеп, буш урыннарга тиешле саннарны куй. Дөрес җавап. 1 мм ул 10 дециметрга тигез, 1 метр 100 сантиметрга тигез, 1 дециметр
100 миллиметрга тигез, 1 дециметр 10 сантиметрга тигез, 1 сантиметр 10 миллиметрга тигез, 1 метр 1000 миллиметрга тигез. Укучылар, бик тырышып эшләдегез. Афәрин. Киләсе онлайн дәресләрдә очрашканга кадәр сау булыгыз.